Всем привет, родня моя, друзья мои. Вот этот город Бахмут. Красивый такой. СВО зонасында төшерелгән әлеге кадрлар безнең сюжет героеның шәхси архивыннан. Монда китүнең үз тарихы бар ди ул. Я вообще сам подписывал 3 раза контракт. Мин контрактны 3 тапкыр төзегән идем. Беренчесендә туганнарым җибәрмәде, аннары дусларым, өченчесендә берсенә дә әйтмичә киттем. Илем өчен бардым, андагы ир егетләргә дә булышасы килде. Түләүләр дә әйбәт. Защитить родину и как бы пойти на поступки и помочь ребятам. Хәрби белеме булмый. Әзерлек вакытында һәм СВО зонасында ул армия сафларында үзләштергән күнекмәләрне искә төшерә, яңаларына өйрәнә. Курку хисе юк иде ди. Я уже там почти целый год. Махсус хәрби операциядә мин 1 ел диярлек күнектем инде. Анда көч һәм батырлык, анда икенче гаиләмә әверелгән хезмәттәшләрем. Аның җитәкчелегендә 12 егет хезмәт итә. Хәрби бурычларын Артемовск юнәлешендә үтиләр. Каһарманлыгы турында җәрәхәтләре буенча фикер йөртергә мөмкин. Я сейчас скоро времени поеду в Москву, Бурденко, на операцию. Хәзер ул тәүге тапкыр ялга кайткан. Батыр улларын һәр вакыт өйдә көткән гаиләсе аны инде сагынып өлгергән. Якыннарына ул матди ярдәм күрсәтә. Контракт буенча хезмәт иткән өчен бирелә торган түләүләр барыбызга да җитәрлек ди Ират. Выплаты у меня получилось закрыть свои долги, а в основном это был большой кредит, которым я покупал себе жилье. Берничә көннән соң безнең герой кабат СВО зонасына китәчәк. Я сделал свой выбор. Защищать свою родину. Олья Сабирова, Татьяна Коварина, Александр Костин, Яңа Гасыр каналы.